Серьезный предприятие. Шундый серьезный булмаса, шулай итеп чыкмас идек тә, алай гына әйткәндә. Ну, элек-электән проблемалары булды инде, без шуның белән яшәдек бит инде, шушы АТП белән яшәдек, ничәмә ничә еллар. Насих абый җитәкләгән чорда да барыбер җиңел барды дип әйтеп булмый инде аның. Аннан соңгы чорда да булды бит инде анда безнең хәлләр. Но юк, алай итеп тә яшәп булмый. Менә минем дә теләгем барыбер бу предприятиене нормаль экономик яктан бара торган нигә чыгарырга. Беренчедән, ул как Актаныш та бит инде элек-электән авыл маршрутлары булды инде ул, Айзат. Может, син аны бик белеп тә бетермәйсең. Элек Элек райком КПИССның пленумнары, әгәр дә бер җәридә автобус килмәсә или соңга калып килсә, шуны обсуждать итеп үтә торган. Мәсәлән, мин Сарманда эшләп кайттым. Сармандан да авылга автобус йөрми. Аны бар дип тә белмиләр, аны сораучы да юк, нитүче дә. Ә Актанышта ул элек-электән ул Пучы, Актаныш Пучы, Актаныш Чуракай. Сигез рейс бар иде. Әйе, Яңа авыл маршрутлары. Элек-электән халык аны белә, аны хәт әле ул анда төшәме, юкмы, ну, менә без җыелышларга барабыз бит, аны сорыйлар инде алар бүгенге көндә. Шуңа күрә ул Бездә ул как-то социаль объект кына, социаль объект буларак танылырга, сакларга кирәк бүгенге көндә. Мин бая да әйттем, мәктәп, бары безнең балалар мәктәпләр кала, мәктәп маршрутлары калачак, аңа салынган акча бар, бу 15 миллионны без кая тотарга тиеш, болай гына әйткәндә. Шуңа күрә мәктәп маршрутының балаларның безопасности буенча, Айзат, балаларның безопасности буенча тфү, мин аның өчен рәхмәт тә әйтергә тиеш. Алай Актанышта безнең берәү дә тфү иде, мин министр чагында аның буенча берәр кайда берәр исерек шофер эләксә, о, президент анда инде целый скандал ясый торган иде, бастырып. Шуңа күрә аннан ни нәрсәсе булмаса да автобусның. Мигалка? Әйе. Ни бар тагы нәрсә әле безнең? Глонасс. Глонасс. Глонасс та күренмәсә. Әйе, менә ул яктан караганда тфү-тфү бит инде. Безнең алай безнең районга замечаниеләр ниләр килгәне юк, шуңа күрә в любом случае менә авто школьный маршрутларны без обслуживать итәр өчен булса да бу предприятиене без яшәтергә тиеш булдык. Һәм инде менә мин әйтеп киттем, эчем пошып йөридер ие, нигә без бит ул җиңел машиналарны да бернинди шартлары булмаган бюджет оешмаларында тотарга тиеш. Тайсы урамда, тайсы кайдыр гаражда, тайсы Тан, җимерек гаражда болай гына әйткәндә. Ә менә хәзер бары минем дә күңелем тыныч. Медосмотр үтә шофер, техосмотр үтә. Бүгенге көндә минем кайгырасым җук. Техобслуживание үтте микән, җук микән. То есть услуга күрсәтәсез, болай гына әйткәндә, заявка бирелә, машина килә, и без аңа түләргә тиеш. То есть менә цивилизованный Тормышка та барырга җыенабыз бит инде без дә. Нормально алып барыла торган үзара мөнәсәбәт дип әйтер идем мин аны. Киләчәктә мондыйлар тагы да күбрәк булачак бит инде. Шуңа күрә предприятиенең перспективасы бар. Ну, безгә ялгышмаска кирәк, кайсы юнәлештә безгә китәргә кирәк. Шуңа күрә стратегиясен билгеләргә кирәк тә предприятиенең, әйтәм бит. Юк икән, юк, давай әкренләп безгә МУПтан ОАОга күчеп, Шул юл белән предприятиене эконом хәлен ныгыту буенча эшне алып башлап җибәрергә кирәк. Ну, анысы безгә анализ кирәк. Айгөл, син монда, Мәрьям, син монда. Әйдә, менә без анализлап бетерик тә, Минзәләне дә карыйк та бергәләп, аннан бергә утырып бер фикергә киләбез, кирәк икән коллективка да җиткерәбез, менә всё, хөрмәтле коллектив, менә без шушы юл буенча барабыз, чөнки менә шул юл буенча барганда безнең шулар, шулар, шулар килеп чыгарга тиеш була дип, то есть аңлатырга тиеш булабыз инде. То есть, менә шундый максат куеп без эшләргә тиеш. Но предприятиенең үзеннән дә тора, җитәкчелектән бик күп әйбер тора. Менә минем кара акылым белән дә 30 миллион акча кеременә чыгу сезгә ул тормышка ашыра торган бурыч дип әйтер идем мин аны. И шуннан чыгып, бүген, бүген теге хезмәт хакы буенча ул мин ни әйтәм, без хуҗалыкта, мәсәлән, минимум 5 процент куябыз ел саен плюс хезмәт хакын. Бүген, бүген кешенең аның хезмәт хакын күтәреп була, но аны берничек тә киметеп булмый. Или Кешене түбәнрәк хезмәт хакылы нигә берничек тә аны күчереп булмый бүгенге көндә. Шулай булгач, инфляциясе бар, ние бар. Хотя бы шул уровеньда безнең хезмәт хакы буенча ел саен барыбер рост булырга тиеш. Аны да без тәэмин итмәсәк, без бит идарә итә алмый дигән сүз бу. Менә шуңа күрә сезнең тынгы булырга тиеш түгел. Ничек акча керемен арттыру буенча Илшат Илфатович та әйтеп китте. Өстәмә якларын да карарга кирәк. Ну, мин үземә ни, менә сезнең алда әйтәм, мин тырышачакмын, әнә Роберт әйткән Ох, ике автобус менә, ике автобус ничек тә, нинди юллар белән булса да предприятиегә Айзат, әлбәттә, сезнең белән берлектә, менә аны кайтару буенча без Илшат тырышачакбыз, менә коллектив алдында сүз, сүз бирсәк, дисәм, олы сүз ни була торгандыр инде. Ну, без менә шуны эшләргә тырышачакбыз, Алла бирсә. Анысы. Шуңа күрә эшләмәслек эш түгел дип исәплим. Теге юл белән китмәенчә, башка юл белән китеп булса да, моны тормышка ашырырга кирәк була инде киләчәктә. Шуңа инде уйларга кирәк пока шоферлар әзерләү буенча да. Айда күпмедер бары берничә яшьне булса да безгә кертә торырга кирәк. Иң мөһим ана шул автобусларны булдырып эшләгәндә ул яктан безгә өстәмә керем кертергә мөмкинлек була торгандыр. Давай бу штраф стоянканы да арттырырга кирәктер, эвакуаторны да китерү ягын карарга кирәктер. Аның үзе районга алып булмый инде, күпме тора ул? Мәгънә юк инде аның. А? Мәгънә юк мәйтәм. Арендовать сам дигән. Безгә ул Азрак булсын. Давай ул анысын исәпләп бетерегез. Дөрестән дә, то есть өстәмә каян акча кертеп була, аларны безгә бүген карарга кирәк була. Давайте бергә җигелеп, без дә үзебездән җаваплылыкны төшермәй, мына әйткән саннарга 2021 елда чыгарырга булсын, сезнең белән бергә.